елда Сара Садыкова белән Газиз Айдаровны өйләнеп төшәләр. 1925 елда аларның кап-кара, зур күзле, бөдрә чәчле кызлары туа. Аңа Әлфия дип исем кушалар. Нинди бәхет, Әлфия апа безнең арада. Рәхим итегез, Әлфия апа. Аның янында отыручы Султан ханым Муса Җәлилнең кызы. 1906 елда Муса Җәлил туганнан Сарасалгырды кызы шул елда туган. 2006 елда алар беренче тапкыр Чулпан ханым Әлфия апа менә бу тарихи йортыбызда күрешеп, беренче күрешү булды аларның. Хәзер алар элемтәдә һәр вакыт. Рәхмәт сезгә, Чулпан ханым. Кызганычка каршы бәхетле тормыш озак бармый. Баланы ятим итеп, Сара апаның кайгыга әтиләре Газиз Айдаровский туберкулез чиреннән 1933 елның ноябрендә вафат була. Шушы елларда Казанда опера һәм балет театры оештыру турында карар чыга. Сара Садыкова киредән Мәскәүгә килеп, опера җырчысы Мәскәүдә опера студиясында